Kıymeti elbette менә шушы җыенның ул сез үзегез. Шуңа күрә күбрәк бер-берегез белән аралашыгыз, танышыгыз, остазларга күбрәк сорау бирегез. Моннан өйгә кайтып тагын да тарих белән, телебез белән, мәдәниятебез белән кызыксыныгыз, бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Тарихчылар бик шат, чөнки элекке бер 30 ел элек, дип әйткәндә 40 ел элек әле монда шул Иске Казанны казу, аннан соң музей оештыру бу шул энтузиазмга гына нигезләнгән. Бүгенге көндә Иске Казан тарихы ул инде бик тә яшьләрнең кызыксындыру уяндыра, шунысы да бик шатландыра. Яшьләр бүгенге көндә менә үзләре яшәгән җирдә, шәһәрдә, авылда яшиләр. Ә инде тарих белән кызыксынулары аларның китап аша гына бара мәктәп программасында. Нәкъ менә без шушы сәлкешләрне шушы җирлеккә алып киләбез, шушы җирдә таныштырабыз тарих белән төрле форматларда. Укыту лекциялары, очрашулар, остаханәләр форматында төрле квестлар, диварларда булган мәгълүмат барсы да аларны шу тарихка чумдыра. Һәм әгәр дә тарих белән кызыксына икән яшьләр, димәк безнең киләчәгебез бар һәм бүгенгебез дә бар.